Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Bilgenimizce adam balası izgi amellerde, naçar amellerde, günahlı amellerde kıla. Kay vakitte şuşu kılgan amellerge qarayız da kayın kileyken bularning başı deybiz. Çünkü bit bu turmuşta bir vakitte da kişi bulaygına nindidir günah kılmay. Ya bulmasa izgilik kılmay bulaygına. İzgilik kılganda anın başında nindidir bir niyet tura. Mesela kimgedir yarav, ya bulmasa özünge nindidir fayda emet itu. Günah kılganda nindidir rahatlik izlev, lezzet izlev, özünün köngülünde bulgan nindidir bir tileklerini kanaatlendiru tura. Менә шуның içinde her bir нәрсәнең дә әйткәнебезчә бар башы. Безнең җәмгыятьтә дә кызганычка каршы гөнаһларның бөтен төрен күрергә була. Мәсәлән, кеше үтерүдән алып, сүгенүгә, гайбәт сөйләүгә кадәр, я булмаса анда кичкенә генә башка бер урамда тикерүгә кадәр дип әйтик инде, бөтен гөнаһларын да күрергә мөмкин. Моңа күрә ришвәт тә, моңа күрә кешенең малын урлау да, алдау да, үлчәүләрдә алдалау да, бөтенесе дә моның эченә кергән шушы гөнаһларга. Инде хәзер әгәр дә карасак, шушы гөнаһларның нигезендә нәрсә ята икән соң дисәк, шушы гөнаһларның нигезендә ята нәфес. Кешенең нәфесе. Кешенең нәфесе ләззәткә, рәхәткә омтылучан. Ә менә шушы рәхәтлекне, ләззәтлекне татыр өчен, һәм син генә татыр өчен безгә бирелгән тагын бер начар сыйфат, ул да булса тәкәбберлек. Сез әйтерсез, кеше үтерүнең, я булмаса урамда тикерүнең, гайбәт сөйләүнең тәкәбберлеккә нинди катнашы бар дип. Ә бик гади. Мәсәлән, әгәр дә сиңа берәр кеше ошамаса, бу кеше ни сәбәпле сиңа ошамый? Син аны үзеңнән түбәнрәк күрәсең. Менә шуңа күрә ошамый ул сиңа. Ул синнән акыллырак булган икән үзе. Ә син әйтәсең, бу кеше миннән акыллырак булырга лаеклы түгел дисең. Я булмаса, бу кеше сиңа ниндидер начарлык китергән. Ә син әйтәсең, бу кеше миңа начарлык китерергә хаклы түгел дисең. Ягъни килгән начарлыкны кешедән кабул итә алмыйсың. Сәбәбе нәрсә? Тәкәбберлек. Димәк, мин моннан өстенрәк булырга тиеш. Мин моңа лаек түгел. Һәм син шушы кешене юк итәсең, сиңа ошамаган кешене. Гайбәт сөйләү, аның да нигезендә барыбер тәкәбберлек ята. Ике кеше утыра да өченче кешене сөйли башлый. Монда сәбәп нәрсәдә? Ният нәрсәдә? Теге кешене кимсетү, аның турында сөйләп, түбәнсетү. Ә нәрсә өчен түбәнсетәсең? Аның каршыңда үзеңне күтәрер өчен. Автомат рәвештә шулай килеп чыга ул. Син бит сөйләмисең, фәлән менә булай итте, ләкин мин аңа караганда күбрәк гынах кылдым әле димисең бит. Фәлән булай итте дисең дә туктыйсың. Һәм тыңлаган кеше автомат рәвештә нәрсә ди? Димәк, бу сөйләгән кеше тегенгә караганда яхшырак икән ди. Кеше акча урлауда, мал урлауда шунак шул тәкәбберлектән килә. Син үзеңне мин яхшы яшәргә лаеклы дисең. Каяндыр шундый фикер чыгаргансың. Димәк, әтеге кеше лаеклы түгел, һәм аның малын аласың. Я инде үлчәүдә алдау, берәр нинди объектларны тапшырганда, мәсәлән, төзелештә алдау. Булар бөтенесе шул үлчәүдә алдауга керә. Үзеңнең мәнфәгатеңне кайгыртып, син инде башка кеше мәнфәгатен күрмисең. Менә бу тәкәбберлек. Тәкәбберлекнең шуңа күрә аның нигезе дә үзеңне башкаларга караганда өстенрәк итеп хис итү, тыю. Һәм әлбәттә инде шуның нигезендә үзеңне шулай тоту. Ләкин тәкәбберлекнең бар тагын бик хәтәр чагылышы. Ул да булса, тәкәбберлек керә безгә гынах белән генә түгел, гынах кылдырып кына түгел, ә изгелек кылдырып та икән. Мәсәлән, көннәрдән бер көнне кеше изгелек кыла. Аллаһ ризалыгы өчен. Намаз укый, ураза тота, садака бирә. Бу кеше турында бер заман сөйли башлыйлар. Ул бик әйбәт кеше, әүлия, янәсе, изгелек кыла, кешеләргә бик итәгатьле, рәхим шәфкатьле, һәм көннәрдән бер көнне
бу кешегә бу хәбәр килеп җитә. Һәм ул нишли? Әйе шул, мин шундый шул, карале мин яхшы икән бит дип уйлап кую белән, аның бөтен саваплары да бетә һәм шул ишектән тәкәбберлек килеп керә. Бу тәкәбберлек белән шайтан зыян күрде гыйбадәт аркылы. Шайтан намаз укыды, ураза тотты, гыйбадәт кылды, җир йөзендә аның сәҗдә кылмаган урыны юк иде. Һәм шушы гыйбадәт кыла-кыла аның дәрәҗәсе күтәрелде, фәрештәләргә остаз булды, җәннәт ачкычлары аның кулына бирелде. Хәтта фәрештәләр шайтан янына килеп, безгә дуга кыл әле дип сорыйлар иде. Шайтан аларга дуга кыла иде. Аларга дуга кыла иде, үзен шушы алар исәбенә кертмичә, чөнки мин бит инде алардан яхшырак дип уйлый иде ул. Һәм Аллаһы Тәгалә барлыкка китерде Адәмне. Шушы Адәмгә баш иегез дигәч, фәрештәләр баш иделәр. Ләкин шайтан баш имәде. Бер караганда, тышкы яктан караганда, Алладан башка бер кемгә дә баш иергә теләмәде шайтан дип уйларга мөмкин кемдер. Шуңа күрә баш имәгән ул дип. Әмма аның баш имәүнең сәбәбе нәрсәдә иде? Ул үзе Аллага әйтте, ул миннән начаррак, мин яхшырак диде. Нәрсәгә мин аңа баш ием диде. Һәм шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләгә дә аның табынуы нәрсә өчен булган? Үзенең дәрәҗәсен күтәрү өчен. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алыр өчен түгел. Я булмаса, аның рәхим шәфкатенә, рәхмәтенә ирешер өчен түгел. Бары тик үзенең дәрәҗәсен күтәрер өчен. Ягъни кеше эшли, тырыша, әмма дәрәҗәсен күтәрер өчен генә. Һәм шул сәбәпле хәтта Аллаһы Тәгаләгә ничә мең ел кылган гыйбадәтен ул үзенең юкка чыгара. Димәк, ничә мең ел буена ул эшләгән икән үзенең мәнфәгатенә. Кемгәдер ярарга дип түгел, я булмаса анда кемнеңдер күңелен күрергә дип түгел. Ичкерсез түгел. Менә шуның белән шайтан зыян күрде. Хәзерге вакытта да кайбер мөселманнар моның белән авырырга мөмкиннәр. Гынах кылган кеше генә түгел, мөселман кешесе дә намаз укый торып, ниндидер бер, мәсәлән, гынах кылмыйча, дөрес тормыш белән яшәп, ул үзен инде канатлар үскән кебек тыярга мөмкин. Һәм кешеләрдән үзен өстен итеп тыярга мөмкин. Һәм кешеләр белән үзен шулай тота башларга мөмкин. Тәкәббер рәвештә сез беркем түгел, сез бит әлифне таяктан да аермыйсыз дигән булып. Менә шуның өчен тәкәбберлек ул калган бөтен гынахларга караганда да авыррак гынах. Чөнки бер гынахны ташласаң, аны ташларга мөмкин. Аныңа кире кайтмаска мөмкин. Әмма тәкәбберлекнең бер ишеген япсаң, ул икенче ишеккә шакый. Шуңа күрә күңелеңдә әз генә тәкәбберлек тыю белән, сизү белән син моны тотырга, аның белән көрәшергә тиеш. Хәтта кешегә киңәш биргәндә дә, иреткәндә дә, мәсәлән, мин бу кешене иретәм дип иретсәң, тәкәбберлек. Әмма бу кешегә яхшылык теләп, туктале, эшләгән эшеннән зыян килмәсен, файдасы булсын дип, киңәш булсын дип, икәүдән икәү генә әйтсәң, шул вакытта тәкәбберсез киңәш була. Шуңа күрә бит без мөселманнарның әйткән киңәшләренең дә кай вакытта файдасы юк. Чөнки ул киңәш түгел, тәкәбберлек белән истән иретүгә кайтып кала. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтенә, мөселманнарга, халкыбызга күркәм холыклар бирә күрсен. Шушы начар сыйфаттан Аллаһ Тәгалә безне сакласын һәм әлбәттә инде шуннан арыну белән үзебез үк тормышта ни дәрәҗәдә дәрәҗәбез артканын сизәчәкбез. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.